Тезгене тәңке. Һәм миңа арбуз кирәк. Бармы? Как будто син начальник кызы. Күзләреңне, иреннәр, күзләреңне тырпайт. Хәзер деловой походка белән киттек алга. Әйдә. Хәзер бармагыңны өскә күтәр. Нык кына бер. Беренче метод срабатывать итмәсә, икенчесе. Бөтен арбузларны бәргәләп чык, как будто бы син кичә генә Үзбәкстаннан кайттың. Ә хәзер деловой взгляд, как будто монда тәмле арбуз в общем да юк. Хәзер торасың да деловой походка белән куллар селкегән буласың, как будто бы монда җүнле арбуз юк, монда юк. Давай, оч арбузыңны. Беләм. Өйгә кайткач, бәрәңге кебек була. Хәзер как будто син телефоннан сөйләшәсең, ә синең подружкаң спец по арбузам. Вот и все. Сочный, мощный арбуз сезгә обеспечен.